күп эшләр бар Штеклер, абдишке хезмәт көрмәде багышлана Автожавапчы базар өчен Автожибәр өчен нахак сүзгә Автоколакчылык тыч һәм авточая болгак тыч Автоном рәвештә ВКонтакте-да һәм учетта эшли Утырыр өчен арт плюс 2 бармак Отчетлар бастырыр өчен Тәгәрмәчле кресло Офис буенча йөрер өчен Берне эшләмәс өчен тик үзенә кофе кайнатыр өчен Утырыр, карар, уйлар, үлчәр Нинди фон яхшырак, акмы, әллә бежмы Лицензияле Windows, аның карьера үсеше Тормыштагы төп максат, босс теге белән кручка Әгәр система шелпереме килсә Үлемнән соң ул доска эләгә Матрицага эләгү хыялы җомкада үлә Мистер Смит артны кыйнаганда Ул шимбә, якшәмбегә эш бирә Ә мин куян кибек качам, котылу эзлим Кайда иң яхшы хезмәткәрләр? Безнең офиста Иң яхшы корпоративлар? Безнең офиста Кайда кешеләр хип-хоп белән яши? Кары кварталларда, ә сезнең клубларда күңелсез һәм кызыксыз Әгәр төсле металдан киборгны Һәм иң сплавлы маңгайлы кешене кушса Эш урыны килеп чыга һәм өстәп Ксерокопия һәм белешмәләр станогы Корпоратив кагыйдәләр җыелмасы Аның дине, фирманың эчке уставы Библия урынына баш менеджер икар Һәм панацея әти Ул һәм изге рух бер йөздә Аның төп максаты Гипофизны кысып эшләтү Microsoft Office кебек акыллы булыр өчен Иң мөһим эштә профи булыр өчен Курсинага ташлап максатка эләгү өчен Ай сайын отчетлар тапшырыр өчен Карьер баскычында үз 5-нче ноктасын күчерер өчен Һәм кайдадыр ул елдан соң Һич югында барлык горящие клавишаны камил белер өчен Кайда иң яхшы хезмәткәрләр? Безнең офиста Иң яхшы корпоративлар? Безнең офиста Кайда кешеләр хип-хоп белән яши? Кары кварталларда, ә сезнең клубларда күңелсез һәм кызыксыз Безнең офиста Безнең офиста Минем күп эшләр бар Ксерокопияләр, ксерокопияләр Минем офиста Минем күп эшләр бар Офис креслосында коридор буйлап йөрү Минем офиста Минем күп эшләр бар Эш көне беткәнче минутлар санарга Минем офиста Минем күп эшләр бар Кофе эчәргә Минем күп эшләр бар Белешмәләргә кул куярга Һәр сугарга Минем күп эшләр бар Маңга белән клавиатурага сугарга Минем күп эшләр бар Косынка пасянсын җәяр Минем күп эшләр бар Отчетлар уйлап табарга